Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсын Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Жылы бирергә дә өлгермәделәр, инде түләтәләр. Белгечләр нигә жылылык өчен зур түләү килүен аңлатты. В соответствии с данными нормативами, расчет осуществляется за 8 месяцев, начинает расчет с сентября по апрель, равными долями. Күпме акча бүлеп бирелгән һәм аны нәрсәгә тотачаклар? Туры эфирда авыл җирлекләрендә үзара салым акчасы турында сөйләделәр. Пока еще наши планы позволяют это сделать. Я уверен, что специалисты смогут в максимально оперативные сроки эти задачи все решить. Чисталык һәм тәртип урнаштыру өчен традицион вакыт. Азнакайда чираттагы өмә узды. Biz инде шәһәребезне беләбез. Иң матур шәһәр дип республикада, иң чиста шәһәр дип беләбез. Шуның өчен бөтенебез дә бергә булып, бердәм булып, шушы субботникларга чакырып калган барыгызны да. Жылылыкны әле бирергә дә өлгермәделәр, ә хисабы инде килеп тә җиткән. Шәһәр халкы квитанциядәге коммуналь хезмәтләр юлына зарлана. Жылыту сезонының 7 октябрьдә генә башлануына карамастан, хезмәт өчен түләүне сентябрь өчен таләп итәләр. Моннан тыш, гражданнарны түләүне исәпләү ысулы борчый. Кемнеңдер суммасы азрак булса, башкаларныкы күбрәк. Сәбәбен безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Жылылык өчен түләү күләме күп фатирлы йортның жылылык энергиясын исәпкә алу өчен гомум йорт приборлары белән җиһазландырылуына бәйле. Әгәр өйдә шундый прибор урнаштырылган икән, түләү аның күрсәтмәләре буенча исәпләнә. Ләкин гомум йорт счетчыгы булмаса, жылылык өчен түләү Татарстан Республикасы Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан расланган жылылык энергиясы нормативлары буенча исәпләнә. В соответствии с данными нормативами, расчет осуществляется за 8 месяцев, начинает расчет с сентября по апрель, равными долями. Бүгенге көндә Әлмәттә һәм Түбән Мактама бистәсендә норматив буенча исәпләнүче 146 күп фатирлы йорт бар. Әгәр сезнең сентябрь аеның квитанциясендә жылыту өчен түләү чагылдырылган икән, димәк йортыгыз шулар исәбенә керә. Первый расчет заслуг отопления. Жылыту хезмәте өчен беренче хисап сентябрь аенда куелган һәм шәһәр халкы түләү күләмен үз квитанцияләрендә 2024 елның сентябрендә күрә ала. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, жылылык өчен түләү жылыту сезоны башлану датасына бәйле түгел. Түләү күләме йортның катлылыгына, фатир мәйданына, төзелгән елына бәйле. От площади квартиры от года постройки. Монда төзелеш елының ни катнашы бар дигән сорауда туарга мөмкин. Бу исә коммуникацияләрнең ни дәрәҗәдә тузып, сыйфаты һәм башка техник характеристикаларны да исәптә тота. Ләйсән Галиева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районының авыл җирлекләрендә үзара салым акчасына эшләр алып барыла. Бу хакта район башлыгы чираттагы туры эфиры вакытында сөйләде. Финанслашуны исәпкә алып, безнең районга күпме үзара салым акчасы бүлеп бирелгән һәм аның нәрсәгә тотылачагын кем хәл итүе хакында алдагы материалда. Здравствуйте, дорогие альметцы. Приветствую вас всех на эфире. Әлмәт районының авыл җирлекләрендә үзара салым акчасына эшләр алып барыла. Халык биргән һәр сумга республика бюджетыннан 4 сум өстәлә. Быел районда үзара салым акчалары уртак финанславында исәпкә алып 64 миллион сум тәшкил итте. Әлеге акчалар гражданнар җыеннарында халык үзе билгели торган төрле проектларны гамәлгә ашыруга тотыла. Где-то работы Кайбер торак пунктларда эшләр инде башкарыла, әмма кайберләрендә әле бәйге процедуралар үткәрелә һәм анда эшләр әлегә башланмаган. Шуңа да карамастан, агымдагы елда бүлеп бирелгән акчаларның барысында үзләштерү бурыч тора. Белгечләр бу бурычларны мөмкин кадәр тизрәк хәл итә алырлар дип ышанам. Пока еще наши планы позволяют это сделать. Я уверен, что специалисты смогут в максимально оперативные сроки эти задачи все решить.
Мисал өчен, Кишуй авылында үзара салым акчасына Үзәк һәм Луговая урамнарындагы юлларга капиталь ремонт ясалган. Кишуй авыл җирлегенә кергән Нагорный авылында су манарасыннан алып Үзәк кыйга кадәр су үткәргеч төзелгән. Шулай ук Үзәк урам буенча су үткәргечнең бер өлеше алыштырылган. Кыйлардагы берничә төп бикләр алыштырылган. Җыелган акчаларны куллануның өстенлекле юнәлешләрен халыкның үзләре билгеләве аеруча мөһим. 31 октябрьдән авыл җирлекләрендә гражданнар җыелышлары башлана. Анда алар киләсе елда үзара салым акчаларының нинди максатларга юнәлдереләчәген хәл итәчәкләр. Моны һәрвакыт авыл халкы хәл итә. Нәкъ менә алар бер тапкыр түләү күләмен һәм эшләрнең өстенлекле төрләрен билгели. Шуңа күрә мин барыгызында җыелышларда катнашуыгызны үтенәм. Прошу тоже всех принять обязательно участие в этих сходах, собраниях. Шулай ук район башлыгы шимбә 12 октябрь көнне гомум шәһәр өмәсен үткәрү планлаштырылуы хакында хәбәр итте. Ознакайлылар бүтін Россия урман утырту акциясына кушылды. Акцияның мақсаты урман ресурсларына сақшыл қараш темасына кең җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү. Шулай ук урман янгыннары нәтиҗәләрен компенсацияләү һәм илнең углерод балансын саклауга өлеш кертү. Яшелләндерү мизгелләрен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Чарада районның урман хуҗалыгы, оешма, учреждение хезмәткәрләре, экологлар, укучылар, яшьләр катнашты. Акциядә катнашучылар Сабантуй мәйданы янәшәсендәге территориядә нарат агачлары утырттылар. Моның өчен мероприятиеләргә җөргә бик яратам. Вообще, чисталыкны сакларга, табигать белән яшәргә рәхәт. Мин авылдан безнең кырыйда зираматур таулар, вообще табигатьне сакларга бәләкәйдән безнең әтиәниләр элеккеләр шулай итеп үстергәннәр. Агач утыртырга өлкән яшьтәгеләр белән бергә мәктәп укучылары да килгән. Мондый чарада беренче тапкыр катнашам. Мин монда Рәсәй урманнарын саклап калу теләге белән килдем. Катнашучыларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Рәмис Ханнанов һәм Азнакай урманчылыгы җитәкчесе Эдуард Чекуров сәламләп, агач утыртучыларга рәхмәт сүзләрен белдерделәр. Хотим вас поблагодарить, прежде всего, за то, что вы пришли помочь нам в этом нелегком труде. Быелгы көздә район буенча 10 гектар мәйданда урман утыртылачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында 7700-дән артык нарат утырттылар. Урманнарны саклау федераль проектында узган экология милли проекты кысаларында Иске Суркино авылы территориясендә урман утырту буенча акция узды. Онда балалык гаиләләрен дә кертеп 100-дән артык кеше катнашты. Бу Россия президенты Владимир Путин игълан иткән гаилә елында аеруча мәгънә ала. Нибары берничә сәгать эчендә катнашучылар 3,5 гектар урман утыртып, 7700 нарат үсентесе утыртуга ирештеләр. Урманнарны саклау федераль проекты урман торгызу һәм урман үрчетү мәйданнарын арттыруга, урман янгыннарыннан килгән зыянны киметүгә, шулай ук урман ресурсларынан файдалануның нәтиҗәлеген арттыруга юнәлдерелгән. Мондый масштаблы агач утыртулар бөтен ил буйлап уза. Бу процесска битараф булмаган гражданнарны җәлеп итә. Бөгелмәнең яшьләр сараенда Бөгелмә студентлар лигасы яшьләр берләшмәсе квиз дебатлары оештырды. Катнашучыларга актуаль темаларга дискуссия ясарга тәкъдим ителде. Студентлар белән укытучылар арасында узган фикер алышулар ничек узганын Айгөл Шәрәфиева белә. Башта танышу, аннан соң җирәбә салу һәм квиз. Дебатларда студентлар белән укытучылар катнаша. Барысы да төрле уку йортларыннан. Студентлар да, педагоглар да бер уку йортыннан. Командада 5 кеше катнаша. Алар төрле сорауларга җавап бирәчәк. Барысы да дебатларга бик җитди әзерләнгән. Бигрәк тә студентлар, аларга барысы да кызык. Роботлар реаль педагогларны алыштыра алырмы? Укучылар өчен униформа кирәкме? Булачак производство белем бирү устазы Михаил Малыхинга студентлар һәм укытучыларның үзара мөнәсәбәтләре кызыклы. Һәм аның укытучыларга соравы нәкъ менә шул хакта. Ни өчен алар бу профессияне сайлап алган? Балалар белән булган кыенлыкларны ничек җиңеп чыга алалар? Балалар һәм укытучылар белән булган аралашу мине нык кызыксындыра. Үзем дә булачак педагог бит.
Дебатларда һәркем үз фикере белән уртаклаша һәм Россия мәгариф системасы мәсьәләләренә карата теге яки бу карашны исбатлый алды. Укытучылар студентларның активлыгына сокландылар. Гиперактив студентлар. Мин студент чактагы белән чагыштырып булмый инде. Хәзерге заман укучылары ачык кешеләр. Алар чыгыш ясарга да курыкмыйлар, дөньяны шулай таныйлар. Бу бөтенләй башка тарих. Дебатлардан соң җиңүчеләрне барладылар. Укытучылар арасында Бөгелмә төзелеш техник көллиятеннән Лилия Нихмәтҗанова җиңү яулады. Студентлар арасында иң яхшысы дип медицина көллиятеннән Алена Миронова табылды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 47 ел гомерен балалар дәвалауга багышлаган. Аларның һәр кайсын сәламәтләндерүгә күп көч куйган кеше. Педиатр Роза Калимуллина бүген дә шушы изге эшендә. Үз эшенең остасы, белемле табиб шушы көннәрдә үзенең 70 яшьлек юбилеен бәйрәм итә. Шул уңайдан безнең иҗат төркеме аның эш урынында кунакта булып кайтты. Алса Әхмәтҗанова дәвам итә. Исәнме балам, хәлләрең ничек? Роза Сайфиевнага кергән һәрбер бала белән аралашу нәкъ шушы сүзләрдән башлана. Аның участогына яңа туган сабыйдан башлап 18 яшькә кадәр булган 1600 бала йөри. Шунысы гаҗәп, аларның һәрберсен табиб исемләп белә. Роза Калимуллинага мөрәҗәгать иткән шәһәребез әниләре аны яхшы күңелле, ярдәмчел, ышанычлы һәм акыллы белгеч дип таный. Мин Роза Сайфиевна белән 2008 елдан бирле таныш. 2 баламны Орады, ул минем тикшерде. Һәр вакыт кайчан Роза Сайфиевнага шалтыратсаң да, ул һәр вакыт миңа үзенең киңәшләрен бирә иде, ярдәм итте. Ул үз эшенең остасы Роза Сайфиевна. Шын җылы йөрәкле, алтын куллы. Аның йөрәгеннән җылы бөркеп тора һәр вакыт елмаеп каршы ала. Тәҗрибәле табиб билгеләп үткәнчә, педиатриядә балаларны дәвалаудан тыш, алар белән дөрес аралашу да мөһим. Яшь вакытта инде балаларны яраттым. Аларга теге сәламәт булуларын теләдем инде. Шуңа күрә балалар врачы мин профессияны сайлап алдым инде. Мин килдем шунда эшлим инде менә ничә еллар хәзер. Менә инде 47 ел Роза Калимуллина үз халкына тугры хезмәт күрсәтә дип искәртә балалар поликлиникасы мөдире Тамара Черемисина. Она замечательный педиатр. Ул искиткеч педиатр, балаларны бик ярата. Балалар белән аларның әниләре белән килешә. Барлык әниләр дә оннан канәгать булып китәләр. Ул бик яхшы табиб. Ул бездә педиатр гына түгел, аллерголог, күп еллар бүлек мөдире булып эшләде. Үз теләге белән мөдир урынын калдырып, хәзер участок педиатры буларак ярдәм итә. Много лет работала заведующей отделением. Потом уже по собственному желанию она решила оставить пост заведующей отделением и сейчас помогает нам как участковый педиатр. Роза Калимуллина мактаулы сәламәтлек саклау хезмәткәре исемен йөртә. 1978 елда Роза Калимуллина ире белән Казан медицина институтын тәмамлаганнан соң Әлмәткә юллама белән киләләр. Шул вакыттан бирле алар олы яшьтә булуларына карамастан халык иминлеге өчен хезмәт итәләр. Роза Сайфиевнаның ире Зиннур Шәрипов озак еллар Әлмәт медицина санитария бүлегендә лор врачы булып эшләгән. Ул Татарстан Республикасының атказанган табибы. Гаиләдә бәхетле әти-әни яраткан әби һәм бабай. Шунысы куанычлы. Уллары да табиб һөнәрен сайлап, бүген Актүбә бистәсендә амбулатория мөдире булып хезмәт куя. Бу гаиләнең сайлаган һөнәргә карата бер генә сире бар. Ул эшенне җиренә җиткереп яратып башкару. Эшне яратырга кирәк инде, яратырга, балаларны яратырга, аларга сәламәтлек теләргә, әти-әниләр яхшы итеп карап үстерсеннәр дип инде. Ул бит балаларны яратырга һәм тәмле ашатырга кирәк инде, әйбәт итеп, дөрес итеп үстеннәр дип инде. Шул теләкләр инде. Сәламәт булсыннар, үзләре дә, балалары да. Алса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Көз тирә-якта чисталык һәм тәртип урнаштыру өчен традицион вакыт. Соңгы араларда Азнакай районында көзгө җыештыру, чистарту өмәләре һәр көн сайын уздырылып тора. Мондай чарада оешма, предприятие хезмәткәрләре гомумән төбәкнең чисталыгына битараф булмаган һәркем катнашып килә. Тулырак Илмира Шәрифуллинда. Һәр сезонның үз законы бар. Көзен исә беренче салкыннар алдыннан территорияләрне җыештыру, чәчәкләрне, кыйылган яфракларны җыеп алу өмәләре уза. Азнакайлылар да кулларына эш кораллары алып урамнарны җыештырырга чыктылар. Юл буйларын, балалар мәйданчыкларын чүп-чардан арындырдылар. Өмәдә район башкарма комитеты, бюджет учреждениеләре хезмәткәрләре аеруча актив катнашты. Безнең районда, шәһәребездә шундый көзге
традицион, матур субботниклар бара башланды. Біз енді шәһәребезне беләбез. Иң матур шәһәр дип республикада, иң чиста шәһәр дип беләбез. Шуның өчен бөтенебез дә бергә булып, бердәм булып, шушы субботникларга чакырып калам барыгызны да бергәләшеп чистартыйк. Безнең шәһәребез тагын да матуррак булсын, тагын да чистарак булсын дип калыйк. Әйе, күмәк башкарган эшләрдән соң шәһәр урамнары ачылып, тагын да ямьләнеп калды. Иң мөһиме, чистарткан урынны шүпләмичә саклап тотуда. Уважаемые руководители учреждений, организаций, предприятий, просим вас активно участвовать в уборке закрепленных и прилегающих территорий. Хөрмәтле учреждение, оешма җитәкчеләре, үз территорияләрегезне чүп-чардан, яфраклардан чистартуны сорыйбыз. Хөрмәтле шәһәр халкы, сезне дә өмәләрдә актив катнашырга чакырабыз. Шәһәребезнең матурлыгы, чисталыгы үзебездән тора. Үзебез һәм балаларыбыз өчен, биредә яшәргә рәхәт булсын өчен эшлибез. Чтобы нам всем было приятно. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәт фонтаннары кышкы каникулларга китә. Свет сервис предприятиесе хәбәр иткәнчә, шәһәр фонтаннары үз эшләрен быел тәмамлады. Белгечләр суны агызып бетереп, җиһазларны тикшерәләр һәм кышкы консервацияны башлыйлар. Шуннан соң борлык форсункалар кардан һәм кышкы вакытта кешеләрнең гамәлләреннән зыян күрмәсен өчен өстен ябылачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсынриева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.